Эфирда Апас хәбәрләре. Студияда Гөлнар Асынгатуллина. Хәерле кич, исәнмесез? Без сезне районда узучы иң соңгы яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чыгарылышыбызның төп темалары. 21-нче тапкыр Апастан махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм илтелде. Казылган, тирәнәйгән, ике яклап тирә юны пөхтәләнгән. Түбән Барыш авылында яңартылган күл ачылды. Бердә тик тормадым, гел эшләдем. Кече Болгайыр авылында яшәүче Налия әби Шәйхетдинова 90 яшьлек гомер бәйрәмен каршылады. Апастан махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм илтелде. Гуманитар йөкне район башлыгы Айра Җиһаншин җитәкчелегендәге делегация хәрбиләргә шәхсән илтеп тапшырды. Мобилизация буенча хезмәткә киткән егетләребез янына барабыз. Аларның үтенечләрен исәпкә алып, кирәкле әйберләр белән тартмалар әзерләдек. Барлык ярдәмдә егетләрнең ихтыяҗларын өйрәнеп тутырылды. Бу изге эштә катнашкан райондашларыбызга, оешмаларга, җирлек башлыкларына, мәктәп директорларына зур рәхмәт, диде район башлыгы урынбасары Ленар Хантимиров. Бер каты ярдәм итә безгә Зайнур Илия Фердусовна, үзеннән 200 мең акча күчерде. Bizim подрядчикна Апасхайта ремонт торган музей ремонтлаучы Равил Алыйбызның тоже материаллардан 200 меңлек булышты. Халыктан җыелган акчаны безнең Исматуллин Альберт алган буенча отчет бирер. Тотмы җыелганын әйтеп китәсе килә инде безнең менә барлык җыелган акча җегетләргә әйбер алырга тотылды. Бернинди заправкаларга да, ашарга да, гостиницаларга да ул акча используется итми, аты теле сүзләр иштирак апты шул акчага баралар дигән кебек инде ул алай түгел. Чөнки менә бөтенләй чеклары квитанция бар, аларса сугыш бетәчәк, шул беткәч барлык ачыкларын ярдәм күрсәтәчәк без шул расходларны табып итәм инде. Ашарга кергәндән, кунарга кергәндән бу акча башыннан тотылган юк. Һәр акчаның бөтен квитанциялары, электронлы чеклары һәммәсе җыйып барабыз. Любой вакытта, любой кешегә күрсәтерлек ачыкларыбыз бар. Барлык райондашларга бик зур рәхмәт әйтәбез килә. Җегетләр үзләре сораган әйберләрне формировать иттек. Шулай Тахир Кәбирович Ибрагимов үзеннән Нива машинасы бирде, аны алып барабыз, тапшырабыз. Һәм Үпсерларның уездный доска, безнең Малатов кибете җитәкчесе Сафин Азат ул якта безгә бик булыша, аңа бик зур рәхмәт. Барлык кемнәр катнашты, барлык райондашларга, район башы исеменнән, җегетләр исеменнән бик зур рәхмәт әйтәбез килә һәм Сансагына шушы белән тапшырып, районнан күп сәламнәр әйтеп кайтырга. Район башлыгы Айра Җиһаншин җитәкчелегендәге делегация якташлар белән очрашып, туган як сәламнәрен җиткерде. Алып килгән күчтәнечләрне һәм кирәкле әйберләрне тапшырды. Район башлыгы урынбасары Ленар Хантимиров сүзләренчә, бу Апас районы делегациясенең махсус хәрби операция зонасына 21-нче сәфәре. Апас районына бик зур рәхмәт, гуманитар килеп җитте. Үз алды. Глава да килде. Бик зур рәхмәт сезгә. Очрашу барышында хәрбиләр күрсәтелгән ярдәм өчен ихлас рәхмәтләрен җиткерде. Район делегациясе исә батыр якташларга исән-имин туган якка әйләнеп кайтуларын теләп, кайтыр юлга кузгалды. Бик зур рәхмәт Апас районы халкына, авылдашларга, район башлыгына ярдәм итеп торганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Туган алдык. Бик зур рәхмәт сезгә. Алла рәхмәт яусын. Рәхмәт. Апас район халқы отдельно Апас район главасына бик зур рәхмәт. Безнең кунда укыйсыз, постоянно торасыз. Кирәкле әйберләр килеп тора. Таким тылым победа будет за нами. Түбән Барыш авылында яңартылган күл ачылды. Аны чистарту эшләре тәмамланганнан соң, ачу тантанасы күп кенә авылдашларны җыйды. Бу көнне шулай ук Түбән Барыш авылында күлне яңарту эшен башлап йөргән Бөек Ватан сугышы ветераны Равил Гыйният улы Хакимовны да искә алдылар. Тарихи ишара район башлыгы Айра Җиһаншин катнашында узды. Табигатьне саклау, табигый байлыкларга сакчыл караш. Түбән Барыш авылы халкына хас сыйфат. Табигатьнең иң матур урынына урнашкан авыл халкы туган җиренә мәхәббәтен, җир анага җаваплы мөнәсәбәтен дә шундый зур эшләр аша исбатлый. Бу көнне табигатьтә бәрәкәтле тормышлар вәгъдә итеп, мул яңгырларын яудырды. Барышларның бәхетләре дә тулып ташысын дигәндәй, күлнең суын тагын да арттырды.
Тарихи чара район бошлыгы Ойра Җиһаншин катнашында бара. Равилә килеп йөрмәй инде, телефондан гына шалтырат, сөйләшик телефондан гына. Юк, утырып, Марсель белән бергә алар килеп, без гел һәрбер этапын күл ничек чистарту буенча сөйләшеп алып барадыр. Әлбәттә, шунысы әйбәт, белгәнегезчә, без монда ул күлнең беренче этап буенча да, икенче этап буенча да бергәләп халык белән сөйләштек, ничегрәк алып барырга. Рәхмәт безнең рәисебезгә, Рустам Нургалиевичка, шуннан икенче этапка акча өлешен керткән өчен. Шул һәрбер бездә битараф булмасактан, Аллага шөкер, бүгенге көндә матур иттереп авыл уртасында барлыкка килде шундый күл. Равил абый әйтәдер инде, минем Айрат истәлегем, менә шул күлне ясаганнан соң мин теге дөньяга тыныч кына китә алам дип. Бүгенге көндә әйтәсе килә, күл бар. Күлне чистарту, яңарту эшенең үзәгендә кайнаган зур Күккүз авыл җирлеге башлыгы Рамил Җәләлиев та ярдәм итүчеләргә, башлап йөрүчеләргә зур рәхмәтен белдерде. Шул эшләрне башкарган, алып барган Җәләлиев Марсель Бәхтияр улына, аның командасына, гомумән менә шул хезмәттә өлеше кергән барлык кешеләргә олы рәхмәтебезне җиткерәсе килә. Бүген тантаналы көн Түбән Барыш авылының күлен чистартып бетердек, Аллага шөкер. Шушы эшне башлап җиргән, шушы эш өчен җанып җиргән 99 яшьлек Равил абыйны искә алабыз. Анага Аллаһ хөрмәт йөзеннән менә бүген шушы мәҗлескә җыелышты. Бар кешегә рәхмәт. Глава район башлыгыбыз Айрат Абдулхавичка бик зур рәхмәт. Бер вакытта да булмый дип әйтмәде, һәм вакыт була дип әйтте. Республика җитәкчесе дә булышты. И шушы эшне соңга хәлле башкарып чыгучы авылдашыбыз, яшь җегет, булдыра торган җегет Җәләлиев Марсель Бәхтияр улына бик зур рәхмәт. Күлне ачу тантанасына баннерда ясатканнар. Анда кеше китә, җирдә кала, онтылмаслык изге эшләре дигән язулар бар. Һәм Равил Гыйният улы Хәкимовның соңгы тапкыр күл буена килгәч, узган елның 30 сентябрендә төшкән фотосы урын алган. 98 яшендә авыл күл дип янып йөргән олы йөрәкле авылдашлары гүя аларның бүгенге шатлыгы белән бүлешә һәм барышлар белән бергә шатлана. Күлнең ачылышына Равил Хәкимовның балалары да кайткан иде. Рамил һәм Алсу Хәкимовлар әтиләре белән горурлануларын белдерде. Ул күпме күч куйды, хатлар язды, кешеләр белән очрашты, төрле урыннарга мөрәҗәгать итте, аңлатты, ышандырды һәм иң мөһиме, ул бер кашан да бирешмәде. Чөнки ул ышанды, чын теләк булса, тырышлык булса, яхшы эшләр тормышка аша. Бүген бу шуны күрәбез. Күл элегелектән авыл халкына хезмәт иткән. Соңрак ул сайыккан, ләм утырган, тирә-юньдә агачлар үскән. Хәзер күл казылган, тирәнәйтелгән, ике яклап тирә-юне пөхтәләнгән һәм балыклар җибәрелгән. Эшләр ике өлештә узган. Республика программалары нигезендә акчалар да бирелгән. Менә безнең тарихи вакыйга күл казу эшенә керештек. Мин монда инде үзем непосредственно ничек әйтим инде, бөтен бу механизированный бригада белән, экскаваторлар белән, ниләр белән команда итәргә туры килде. Бөтен нәрсәне кирәгеләр белән тәэмин итү буенча, соляркасын, запчастьләрен һәрберсен ашауларны оештыру буенча бу безнең инде тарихи вакыйга. Безнең күл без бала чагында нәкъ шулай ия. Аның соңыннан соңгы елларда бик каты саярды күл, ләмгә әйләнде. Равил Гыйниятович безнең авылдан чыккан кеше, хөрмәтле кеше, безнең полковникыбыз, зур бик Ватан сугышы ветераны да, уларның үҗәтлеге белән ул беркайчан да кире бирешмичә җөреп, хөкүмәттән шул күл өчен программага кертеп, акча алу, акчасын алды. Түбән Барыш авылы халкы авылда барган үзгәрешләргә бик шатлана. Равил абый безнең авылдашыбыз инде ул авылда шушындый эшләр башкарып, шушындый олуг кеше булган өчен без горурланабыз, сөенәбез. Бер дә тик тормадым, гел эшләдем.
Кече Булгайыр авылында яшәүче Налия әби Шәйхетдинова 90 яшьлек гомер бәйрәмен каршылады. Урыннан безнең хәбәр. Рөхсәт итегез сезне район башлыгы Җиһаншин Айрат Габдулхак улы исеменнән олуг бәйрәмегез юбилеегыз белән тәбрикләп китергә. Юбилярны район башлыгының коррупциягә каршы көрәш мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Салават Закиров һәм Олы Булгайыр авыл җирлеге башлыгы Зилә Сайфуллина тәбрик итеп, район башлыгының котлауларын җиткерде. Чәчәк бәйләме һәм истәлекле бүләк тапшырды. Безнең Налия апайны ничек кирәк булды. Шушы авылда зур хезмәт куеп, пенсиягә чыккан апабыз бик кыен эшләрдә эшләгән бит инде. Сыйыр сауган, бузау караган, элеккеге хезмәтләрнең авырлыкларын үзенең иннәрендә татыган кеше. Бүген менә аның бик матур юбилее. Алар инде Бәхрам абый белән 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Һәм менә инде бүгенге көндә алдынгы механизатор улы Айрат белән Борнаш мәктәбе директоры килене Алсу тәрбиясендә бик матур катлык кичерә. Налия әбинең бөтен хезмәт юлы туган авылы белән бәйләнгән. Ул озак еллар төрлекчелектә хезмәт куеп, намуслы хезмәт өчен ат казанган колхозчы исеменә лаек булган. Торам җуанам, намаз укыйм, чәй эчәм, витамины. Аннан урамга чыгып әйләнеп керәм. Хәрәкәтләнеп керәм инде, чебиләр ашатам. Анда ашатырга күп аяк астында әйбер. Инде мәрхүм тормыш иптәше Бәхрам абый белән алар 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Бүген Налия әби улы Айрат гаиләсе тәрбиясендә яши. Балаларның, онук-онукчыкларның кадер-хөрмәтен тоеп, бәхетле картлык кичерә. Алкадан колхозчы исемем бар, бердә тиктирмәдем, гелешәдем. Зинлешларда һәр вакыт атүтешләрендә бүләкләндем. Әни белә әти инде безне эш сөяргә өйрәттеләр. Сабыр, тыныч, чиста пөхтә. Менә әтидән инде Айрат безнең теге комбайнерлар династиясе дип әйтә алам. Әти безнең комбайнер, тракторист, бригадир булып та эшләде. Бик пөхтә, чиста комбайнны инде тракторны бик белә иде. Менә шунар әтидә безнең абыйымда помощник булып эшләде, энем Маратта, соңнан Айрат помощник булып эшләде, инде ярдәмче булып. Менә Айрат шунардан соң үзе дә комбайнга утырды. Армияләрдән кайткач, инде ничә ел, 20 ел бер комбайнда эшләде. Районда алдыңганакла бирми юлда, гел фашутта. Әни белә әтиебез дә районда да, авылда да гел фашут тактасында тордылар. Мин бу йортка 27 ел элек килен булып төштем. Яни мине үз кызы кебек кабул итте. Без Айрат белән 2 ул тәрбияләп үстердек, яни аларны аякка басырга ярдәм итте. Мин үзем бала ялында күп утыра алмадым. Олы улым белән 6 ай чагында эшкә чыктым. Менә шул баланы яни карап үстерде. Кечкенә улым Айзат белән шулай ук 2 генә ай бала ялында булып калдым. Шулай ук эшкә чакыргач, яни инде эш булганда эшлә диде. Ул шул 2 баланы тәрбияләште безгә. Бүгенге көндә яни белән дустату яшибез, бер-беребезне аңлап, ул безгә һәр вакыт ярдәм итә. Ул безнең инең йозагы дип әйтәсе килә инде. Әнидең бүген безнең туган көнендә 90 яшьлек юбилее. Әнигә инде исәнлек, саулык, тағы да шулай матур гына яшәргә безнең белән. Ул безнең инең без инде иртә таңнан кичкә хәтлек идә юк. Ул безнең идә инде карап тора. Үзен үзе җиртә, Аллага шөкер. Мин бу гаиләгә кияү булып килеп кердем инде. Әбинең икенче кияү булып. Рәхмәт анарга. Барыбызны да яратты, кияүләрне, киленнәрне шушы гаилә белән тормышымны бәйләгәнгә бердә үкенмим. Кызы да акыллы, уңган булды. Оныкларыбыз бар. Аллага шөкер, матур яшибез. Оныкларны да, безнекеләрне дә барсыныкында ул бик карашты инде. Без үзебез шәһәрдә яшәдек. Балалар кайтып
әби янында үстілер, мен әби деп моторлап айтам инде үзебездән сөйләшкән. Аларга исәнлек, саулык теләйбез. Һәр вакытта шулай безне сөендереп, өйнең җылысы булып шулай яшәп торсын. Апас, Койбыш, Буа, Тәтеш, Кама тамагы районында яшәүчеләр игътибарына. Алтын кул профессиональ тәрәзәләр урнаштыру. Югары сыйфатлы материаллар, вакыт белән сыналган технология һәм әлбәттә инде безнең осталарның алтын куллары. Менә ни өчен алтын кул оешмасының пластик тәрәзәләрен сайларга кирәк. Алтын кул, йортыгызның ныклы чыганагы. Телефон 893 93 96 90 91. Сильная Родина начинается с тебя. Хватит сомневаться. Заключи контракт в Татарстане на рекордных условиях. Зарабатывай до 8 миллионов рублей в год и получи 3000 льгот. Успей до окончания действия повышенных выплат. Как дела, мам? Будьте внимательны. Мошенник может забрать самое дорогое, что у вас есть. Ваших родных. При первых каплях дождя или хлопьях снега даже незначительные вещи приобретают большое значение. Не обязательно уменьшаться до размера молекул, чтобы понять, сцепление с дорогой уменьшается. Следите за прогнозом. С первыми признаками непогоды будьте внимательны. Снижайте скорость. Знаете то, о чем молчат другие? Не знаете, как с этим бороться? Народный контроль. Остановим коррупцию вместе. Портал государственных и муниципальных услуг Республики Татарстан. Налоговые органы совместно с картотекой.ру представляют маркетплейс «Витрина имущества банкротов». Это онлайн-витрина объявлений о продаже имущества по всей России. В 2024-м проект стартовал в Татарстане. В 2025-м охватил регионы Приволжского федерального округа. В 2026-м к маркетплейсу подключились еще 15 регионов России и город Москва. От готового бизнеса до оборудования. Все в одном месте. Удобная система поиска. Доступ к данным бесплатный и без регистрации. Достоверность подтверждается Росреестром и ГИБДД. Понравился объект? Экспресс-помощь. Услуги агентов. Инвестируй с умом. Полная информация картотека.ру. Колхозның барлык эшләрендә дә булдым. Атта җиктем, сөттә ташыдым, конюхта, бригадирда булып эшләдем. Дип уртаклаша Карабырнаш авылында яшәүче Дания апа Әхмәт Сафина. Шушы көннәрдә ул үзенең 90 яшьлек олы юбилеен каршылады. Карабырнаш авылында яшәүче Дания апа Әхмәт Сафинага 90 яшь тулды. Ак әбине район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гөлсә Галлямова тәбрикләп, район башлыгының котлау хатын һәм чәчәк бәйләмен тапшырды. Сезгә нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүгезне телим. Киләчәгез җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Улы хөрмәт белән район башлыгы Айрат Габделхак улы Зиханшин. Барыгызга да Алланың рәхмәте жаусын. Мені искә төшереп җибәргәннәргә район башлыкларына да, анда эшләүчеләрнең һәрберсенә дә җаннары тыныч, тәннәре сәламәт булсын. Аллаһ Тәгалә үзеннән үзгәгә мохтаҗ итмәсен. Үзе рәхмәтеннән ташламасын. Барсына да сибия бәхәте телим. Авыл җирлеге башлыгы Хиҗҗәт Сабиров та авылдашлары исеменнән изге теләкләрен җиткереп, истәлекле бүләге белән сөендерде. Исәнлек, саулык, юбилеең белән сәламәтлек, менә кызларың, малайларыңның рәхәтен күреп, анакларыңның рәхәтен күреп, тагын озын гомер яшәргә, тагын юбилейларда шулай очрашырга насыйп булсын сиңа, Дания апа. Менә кичкенә генә җурган сиңа. Теге җылынып жатырга. Хәзер сарык юк, менә сарык җылынудан бу. Дания апа туган көнендә узган гомер юлын, хезмәт елларын искә алды. Колхозның барлык эшләрендә дә булдым. Атта җиктем, сөттә ташыдым, конюхта, бригадирда булып эшләдем. Чигендердә эшкәрттем. Аллага шөкер, бер эштән дә курыкмадым, дип искә алды ул. Келин булып монда төштем инде.
мен өзім 36-шы жылға мен келгенде 31 yaşında мында келдім. 67 жылына 67 жылына келдім мен мұнда. Міне 67-де. Шушықынға қатты мына яшайбыз енді. Тірлігім бола. Біз өтейкеу. Тірлігіндер бола. Әрләшіп талабыз сонда. Ансыз да не бармай бет. Мына шолай. 5 балам бар. Әшесі қызлар. Бірсі келінім. 2 малай. 5 бала. Колхозның тіп рабочие. At машинасында жүрдім. Атта жүрдім мен. At білен. Sütte taşıdım. Konnikta buldum. Brigadirda buldum. Şegendirde aldım. Nerse var şunu işledim. Kaldırıp durmadım. Allah'a şükür. Mine şunlara göre pensiyendeyim hazır. Ne şolay. Balalarım var da üzleri girdiler, üzleri uğraştılar, üzleri taptılar, üzleri gittiler. Busu gelinim, bir gelinim var Türkiye, bir gelinim. Gelin tügül endi hazır kızlar. Mine bular hazır, gelin tügül. Ne şolay. Allah'a şükür. Дания тормыш иптәше Илгизәр абый белән 59 ел тату гомер итеп, 2 ул һәм 3 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Бүген дә балалары, оныкларының игелеген күреп, кадер-хөрмәттә гомер кичерәләр. Әнкәй безне дәрес итеп тәрбияләде, үстерде, укытты, кеше итте. Үзе дә авыр хезмәттә хезмәт итеп, гомер буе колхоз җирендә берничә савымчы булып, аннары шул дәрәҗәдән бригадир дәрәҗәсенә күтәрелеп, авылда гектарлап чигендерләр эшкәртеп, гомерләрен шушындай, шушы авылда Карабырнаш авылында гомерләрен кичерделәр. Нәрсә әйтәсем килә, әнкәй, калган көннәрендә гел дә шулай матур булып, безне шатландырып, ачык ишек белән кабул итеп, затып калырга узак еллар Ходаем тәгалә насыйпларны кылсаң инде. Без сине хөрмәт итәбез, яратабыз. Мин Шәймәк авылыннан, шушы Апас районының, мин бу йортка 92 елны килен булып төштем. 34 ел инде мин монда килен. 4 ел бергә яшәдек. 34 ел буена семья булгач төрле хәлләр булгандыр. Әни бик әйбәт кеше булды. Бик тату яшәдек. Нәрсә дип әйтим инде. 90 яшын менә бергә каршы алабыз. Анага тагын да бәхетле картыклар. Сау сәламәт булып, әти белән бергә тигез гомер итсеннәр. Без хәлебездән килгәнчә ярдәм кулын сузарбыз. Яни бездә һәр яктанда ничек дип әйтим инде, әйбәт яктан дөрес булыгыз, тугры булыгыз, кеше әйберенә кызыкмагыз, үзегез эшләп табыгыз. Дөрес юл күрсәтте, дөрес тәрбияләде. Авыр булса да, біз бір қашанда яланға шірмедік, аш булмадық. Нинди авыр тормышлар булды. Ауыл тормышында біз эшләп үстік. Аллаға шөкер, шигендердә дә жүрдік. Әни конюшнида да ат та карады, сыйыр да сауды, бригадир да булды, сөт тә җыйды. Беркемнең әни турында бу авылда начар сүз ишетмәссез. Шундый дөрес кеше булды безнең әни. Шушы көнгә кадәр без әни белән горурландык. Аллага шөкер, шундый әни булганга без әле дә шатланып туя алмыйбыз. Менә миңа бүген 53 яшь, мин шатланып әйтәм, әнием бар, әнием янына кайтам, әтием янына кайтам. Без тигез, Аллага шөкер, шундый тигезлектән Ходай тәгалә айырмасын. Озак еллар яшәсеннәр. Матур әби, матур дәвани, матур карт әби булып утырсыннар. Әти белән икесе дә тигезлектә балаларының рәхәтен, ыныкларының, ыныкчыкларының рәхәтен күреп яшәсеннәр. Гомер буе безне ничек алар тәрбияләделәр, без дә аларга шундый тәрбия китерергә язсын. Ызын гомерле булсыннар. Янгелдә авында Европада тынычлыкны саклау буенча хәрби бурычын үтәгән совет гаскәрләренең Германиядагы төркеме сугышчылары истәлегенә багышланган хәтер һәм патриотизм мемориалы тантаналы рәвештә ачылды. Әлеге истәлекле урын район җитәкчелеге ярдәме һәм райондашыбыз Илһам Бахавиев иганәчелегендә төзелде. Иң элек чараны район башкарма комитетының эшләр идарәчесе Ринат Гыйльфанов ачып җибәрде. Я знаю, хотя вы служили далеко от нашей родины, но и сейчас, когда уже таких войск уже у нас нету, но вы до сих пор ведете службу, вот уже патриотическую службу.
Я информирован, вот у нас Илхам Абай, он постоянно ко мне заходит, у него много идей. Я знаю, многие из вас тоже поддержали его. Большая вам благодарность за это, то, что помогли ему. Но он хороший организатор, он правильно организовал, правильно поставил работу. Илхам Абай рахмет сиңа, шундый матур мемориальный комплекс ясалганлыгың өчен, бойында чын күңелдән дә үзеңнең күңелеңне биреп, үзеңнең җөрәгеңне биреп булсын дип, менә үзең өчен түгел, бөтен халык өчен булсын дип тырышып йөргәнең өчен син. Чыгыш ясаучылар Бөек Ватан сугышыннан соң Германия территориясендә хезмәт иткән совет гаскәрләренең җаваплы вазифасын искә алды. Эшләгән эшкә йомак ясарга кирәк. Бу безнең инде 4 елдан бeri эшләнде. Бу наконец-то хәзер эшләнеп бетерелде. Менә ачарга булды, Алла бирсә. Эшләребез күп, ана тегендә тагын безнең ананда Сусонгерга куела торган тагын бер стелы бар. Асында карарыбыз, Алла бирсә, ансында шул ай ахырларда мәгәен урнаштырга Алла бирсә. Сегодня, на самом деле, большой праздник для нас, для тех, кто служили за пределами нашего Отечества, особенно группа советских войск Германии. С 2014 года мы создали общественные организации в Татарстане и Чувашской республике. Погаваева я очень хорошо знаю, мы с ним дружим. Сегодня нас он пригласил открывать мемориал, посвященный ветеранам, военнослужащим, которые служили на границе, за границей на территории ГДР. У нас в Чувашии 108 тысяч за 49 лет служили. Ну, у вас тоже не меньше, наверное, я эти цифры не знаю. Это для нас это очень памятная дата. Гайбыш районыннан махсус кунак Рәмис Хаялиев, Илхам Бахавиевның күптәннән җәмәгать эшләрендә актив булуын билгеләп үтте. Һәм менә бүгенге көн ГСВГ шушындый энтузиазм. Менә монда нәрсә әйтергә кирәк инде? Кайсы бер кеше мондый кешеләрне әйтә? Акыллы түгел инде ул ди. Акыллы кеше шулай җырмый инде ди. Бу җалан кырда, моны кешеләрне җыя, һәйкәлләр ясый, аларны каяндыр нетте, башкасы фәлән дигән. Да, действительно, дорогие друзья, мир, земля держится на чудаках такие, как Илхам Багавиев, которые творят. Шуларга карап халык тартыла, шуларга карап яшьләр тартыла. Һәм без менә рәхәтләнеп, Кайбыш районында да матур иттереп яктыртачакбыз. Чынлап та менә монда килергә, күрергә кирәк шушындый җирдә, шушындый кичкенә генә авылның бер онытылган чатында, әмма ләкин булай булганда әле авылларыбыз кичкенә булса да яшәячәк. Сатламыш авыл җирлеге башлыгы Юрий Бушуев мемориал тирәсендә башкарылган зур хезмәткә тукталды. Хочется сказать большое спасибо Ильгаму Шайхутдиновичу Багавиеву. Это все сделано его руками. На протяжении очень многих лет он здесь все создал этот пруд, посадил деревья, посадил яблоневый сад, очень красивый. Очень рад, что у нас есть такие люди, с такой энергией, с таким энтузиазмом, что они стараются, делают, все это делают во благо нас, наших детей. Айруча истәлекле мизгелләрнең берсе Берлиндагы Трептов паркта урнашкан мәшһүр азат итүче сугышчы һәйкәленең күчермәсен ачу булды. Ул Бөек Ватан сугышында җиңү яулаган совет солдатларының батырлыгына хөрмәт билгесе булып тора. Чара район мәдәният хезмәткәрләре башкаруындагы патриотик җырлар белән дәвам итте. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин исә сезнең белән сау булашам. Бар эшләрегездә уң булсын. Исәнлектә күрешик. Апас хәбәрләре.